Уважаемые телезрители, в марте месяце на дорогах города и района произошло 12 дорожно-транспортных происшествий. Одной из причин дорожно-транспортных происшествий является прежде всего невнимательность водителей, которые при движении задним ходом не учитывают безопасное расстояние до стоящих транспортных средств, совершают столкновения. Также многие водители не учитывают погодные и метеорологические условия, не выбирают безопасную скорость движения и совершают столкновения, либо опрокидывание. Отделением ГИБДД УМВД России по Азнакаевскому району ведется работа по выявлению водителей, находящихся в состоянии опьянения, лишенных такового права, а также граждан, которые в установленный законом срок не оплачивают штрафы за нарушение правил дорожного движения. Так, за указанный период было выявлено 12 водителей, находящихся за рулем в состоянии опьянения, 8 водителей, не имеющих права управления транспортным средством, и 14 за неуплату штрафа в установленный законом срок. Хочу напомнить о необходимости применения ремней безопасности, применения детских удерживающих устройств при перевозке детей и световозвращающих элементов при движении вне населенного пункта в темное время суток пешеходом. ГИБДД напоминает, главная обязанность участников дорожного движения – соблюдение правил дорожного движения. Законопослушные участники дорожного движения берегут свою жизнь, здоровье и материальные средства. Безопасных вам дорог. Спасибо за внимание. Азнакайда татар малайы, татар кызчыгы 2021 бәйгесе җиңүчеләрен ачыкладылар. Азнакайның Сандугач балалар бакчасында татар малайы, татар кызчыгы 2021 бәйгесенең финал өлеше үткәрелде. Муниципаль этапның җиңүчеләре билгеләнде. Ул Ак Калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары оешмасының Азнакай муниципаль районы бүлекчәсе тарафыннан район хакимияте, мәгариф бүлеге ярдәме белән уздырылды. Чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин шәхсән үзе катнашып, балаларга һәм аларны әзерләгән тәрбиячеләргә, әти-әниләренә рәхмәтен җиткерде. Бик зур рәхмәт шундай матур бәйрәмгә чакырганыгыз өчен. Бик рәхәтләнеп, шатланып килдек, чөнки балалар инде алар безнең киләчәк. Балаларыбыз дип яшибез барыбыз да. Алар инде шушы мәхәббәт җимешләре безнең шундай матурлар, шундай булганнар, ялмыйча ничек матур иттереп шундай чыгыш ясыйлар. Менә конкурста инде 50дән артык бала катнашты. Шулай туган телдә үзебезнең телебезне, үзебезнең dinimizne, hürmetlerimizne saklarga, hürmetli balalar, әти-әниләр, бұл инде гаиләдән башлана, балалар бакчасыннан башлана, һәм инде мәктәптә без инде үзебезнең туган телебездә, үзебезнең балаларыбызны тәрбияләргә, сөйләшергә, өйрәтергә ул безнең бурыч булып тора. Туган телебезне яратып, туган җиребездә бәхетле яшик. Сез безнең киләчәк, диде ул. Сәнмесез диеп сүз башласам, бәхетем арта, күңел шатлана. Чатыр таулы Азнакайдан, исемем минем Аслан. Оста, көчле, татлы, телле, җитез һәм ачык йөзле. Мин бер татар малае, бөек татар халкымның кичкенә бер бөртеге. Татарча дәшмәгән гөл сине әнием. Татар малае үсә дип шатлана әбекәем. Туган телне сакла дип гөл әйтеп тора бабам. Әтидән хуплы татарча сөйлә балам. Өстемдә милли кием, башымда түбәтәем. Туган телдә килимен, халкымның муллы кием. Үзебезчә татарча тыпырдатып биемен. Бәйгедә шәһәр һәм районның төрле балалар бакчаларыннан 22 конкурсант катнашты. Конкурсантлар визит карточкасында үзләре белән таныштырдылар. Сәнгатьле итеп шигырь сөйләү, җыр һәм бию, рәсем буяу бәйгеләрендә сәләтләрен күрсәттеләр. Шулай ук гаиләдә татар халык ашларын әзерләүләрен видеога төшереп тә тәкъдим иттеләр. Бәйге быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Жюри чыгышларның тематикага туры килүенә, костюмнарга, башкару осталыгына игътибар бирде. Бар агачлар янгач, Нәврүз бәйрәме килгәч, мине
бабай. Биш башынан түр бабай. Биш тиын ақша бер бабай. Нәуріз мүбәрәк болсын. Кисім ұлан. Ханарыны көрсетсен, биш тиын ақшаны ғына табар бісін дансын. Көрсетен, бейіп көрсетен. Нәуріз мүбәрәк бар, бұрынғыдан келген ол, язғы Нәуріз бейрәмі. Әби, бабайларыбызның изгілік, дуслық бейрәмі. Бәйгедә Татар малайы исеменә Миләшкәй балалар бакчасыннан Аслан Фәрхетдинов, Татар кызчыгы исеменә Салават күпере балалар бакчасыннан Әминә Хәсәнова лаек булып, Гран-при ияләре булып танылды. Безнең балалар саф, матур, әдәби татар телендә сөйләшергә өйрәнәләр. Без аны төрле шәнлекләр аша, күңел ачу чаралары, менә шундый татар кызы, татар малайы, Нәүрүз гүзәле кебек матур-матур бәйгеләр аша татарча сөйләшергә өйрәтәбез. Аннан соң безнең ел сайын Сәхнә йылдызчыклары дигән татарча әкият бәйгесе үткәрәбез. Балалар туган телне теләп, яратып, сокланып өйрәнәләр. Беренче, икенче, өченче урынга чыгучы балаларга, шулай ук айрым номинацияләрдә җиңү яулаучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. И туган тел, и матур тел, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдең син туган тел аркылы. Ин элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары төннәр буе әнкәм хикәят сөйләгән. Туган тел, и матур тел, Бәхет шатлык килеп торсын, сагышмаңнар ишек какмасын, Ходай сезне якыннарыгыз өчен күз карасы кебек сакласын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүген дә иң матур теләкләрне, ихлас котлауларны сезнең хөрмәткә, үзләренең матур бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә җырга төреп елларбыз. Инде иң матур тәбрикләү хаты, күңел түреннән чыккан ихлас теләкләр үзенең матур бәйрәмен билгеләп үтүче Рәмзия апа Хәсән шинага юлланыр. Хөрмәтле Рәмзия апа, матур бәйрәмегез белән сезне иң якын кешеләрегез, гаиләгез һәм кода-кодагыйларыгыз тәбрикли.
Саулык, муллык бәйрәмеңдә телибез ихлас күңелдән. Бәхетләре килер көннәреңнең яхшырагы булсын бүгеннән. Бәхетле мизгелләрне, шатлык сөенечләрне бүлешүчеләр һәркемнең дә тормышында бихисап була ул. Менә тормышның нинди генә мизгелләрендә дә һәрчак янәшәдә атлап, ныклы иңен куеп, төпле киңәшләрен биреп, назлы итеп елмаеп, караңгы болытларны куып таратучы, хәтта салкын көннәргә дә җылылык бирүче бер генә берәү генә була. Әйе, безнең дә тормышыбызда әнә шундый изге һәм газиз кешебез, тормышыбызның якты кояшы 24 мартта үзенең күркәм 60 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Тымытык авылында, гаиләдә 5нче төпчек бала булып дөньяга килеп, Азнакай шәһәрендә яшәүче газиз кешебез Хәсән Шимер Рәмзия Фәтхулла кызын шушы күркәм бәйрәмендә котлап, бары матур, изге ихлас теләкләребезне юллыйбыз. Бүген менә синең туган көнең. Елмай тәүге елыңа, шушы көндә иң җылы теләкләр үрелеп ятсын тормыш юлыңа. Күңелләргә җылылык өләшүче, янәшәдәгеләренә йөрәк җылысы бүләк итүче сөеклебез, газиз әниебез, кодагыебыз, әбиебез. Туган көнең 60 яшьлек юбилейың белән сине. Иң изге теләкләр, күңел түрендәге җылы хисләр генә аз булыр күк. Барысы да синең хөрмәткә. Без бит сине бик яратабыз. Син безгә һәр вакыт бик кирәк. Күңел назын биреп, әтиебез Фәнис белән без ике улыгызны тәрбияләп үстергәнең, төпле киңәшләрең белән һәр вакыт ярдәм иткәнең, ышанычың, кайгыртучан булуың өчен дә кадерлебез. Рәхмәт, мең рәхмәт үзеңә. Эшеңдә дә хөрмәт һәм ихтирам казануың синең чын мәгънәсендә үз эшеңнең остасы булуыңның асылы. Озак еллар шәһәребезнең Ак Чишмә кафесында хисапчы булып эшлисең. Бу эшеңне яратып башкаруың, булсын дип җан атуың сине кабатланмас итә. Әниебез, әбиебез, кодагыебыз. Синең назлы, йомшак тавышыңа елмаюыңа бу дөньяда тиңнәр юк. Көннәр ямлы, ашлар тәмле булсын өчен, янәшәдә һәр вакыт син, тик син кирәк. Бары синең белән генә безнең дөнья түгәрәк. Тормышыбызның маягы, гомеребезнең алтын тажы бит син, әни. Алга табада сәламәт булып, арабызда мәңге яшә. Озын гомер, шул гомереңә җитәрлек сәламәтлек телибез сиңа, әни. Без сине барыбызда бик яратабыз. Син безгә бик кирәк. Бу дөньяның бөтен матурлыгын йөрәгеңә әнкәй җигансың. Канат асларыңа алып безне фәрештәдәй саклап торасың. Сикәлтәле тормыш сукмагында тоеп яшибез синең кирәкне. Юктыр җирдә башка синдәй тагын бала җанлы, изге йөрәкле. Көләч йөзең дәва йөрәкләргә. Күңелең пак һаман яшь әле, көчле рухың белән бизәп җирне, озак еллар әни, яшә, яшә әле. Иң изге теләкләр белән уллары Рөстәм Илнар, киленнәре Гүзәл Ләйсән, аныклары Ясминә, София, Сумай һәм кодагылары диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Рәмзия апа, Азнакай телерадио компаниясе исеменнән дә сезне чын күңелдән күркәм юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Алга табада йөзегездәге елмаю, бәхетле елмаю бер вакытта да китмәсен. Күзләрегездә һәр вакыт шушындый бүгенгедәй кояш нурлары балкып кына торсын. Якын кешеләрегезнең яратуын, хөрмәтен тоеп, алга табада бәрәкәтле матур тормышларда мин бәхетле дип сөенеп яшәгез. Юбилейгыз белән сезне. Уңган шушы кулларыңның жылысында тыйдым көсенедә. Кулларыңа килеп сәждә кылам,
Rahmet enkey barısı işine de Übimeli enkey kullarından Yaşırmeşiz inkar uğrından Senin kullar jitekledi beni Meşakkatli durmuş yolundan Übimeli enkey kullarından Yaşırmeşiz inkar uğrından Senin kullar jitekledi beni Meşakkatli durmuş yolundan Durmuş dilbek esir yalğız kağı Al jutkandır indi kulları Kullarına yal verirge diye Üsep jitti enkey ulları Übimeli enkey kullarından Yaşırmeşiz inkar uğrından Senin kullar jitekledi beni Meşakkatli durmuş yolundan Übimeli enkey kullarından Yaşırmeşiz inkar uğrından Senin kullar jitekledi beni Meşakkatli durmuş yolundan Tıngı bilmez ana kullarına Yasın idi heykel uyarga Altın herif bilen ul heykelge Senin izimini uyarga Übimeli enkey kullarından Yaşırmeşiz inkar uğrından Senin kullar jitekledi beni Meşakkatli durmuş yolundan Übimeli enkey kullarından Yaşırmeşiz inkar uğrından Senin kullar jitekledi beni Meşakkatli durmuş yolundan Meşakkatli durmuş yolundan Übimeli enkey kullarından Hürmetli тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына да якынлашты. Туган көннәрегез котлы, мөбарәк булсын. Иң изге теләкләр барысы да чынга ашсын. Сау булыгыз.
Gözlerim aldadım, Kөгеме ойылы olmadım, Şemutun uşakka alıştım, Мәхәббәт yok deyip yalıştım. Sen üzün yırakka aşkındın, Теләгең син шын гашырдың, Йөрәгең ятларга сүз катты, Жан тәнең башканы яратты. Син үзең ясадың ялгышыны, Син үзең җимердең тормышыны, Ашыгып аранны нигездең, Син үзең гаепле, Син үзең ясадың ялгышыны, Син үзең җимердең тормышыны, Ашыгып аранны нигездең, Син үзең гаепле, Син үзең. Син йылдызлар чүпләдең, Зихенен чуалтың күпләренең, Син шуның җимешен татыйсың, Юк сине һич кенә аклыйсың. Син үзең теләдең янарга, Ник мине гаепле санарга, Сайладың язмышының ачысын, Ник әле син шулай ярсыйсың. Син үзең ясадың ялгышыны, Син үзең җимердең тормышыны, Ашыгып аранны нигездең, Син үзең гаепле, Син үзең. Син үзең җимердең тормышыны, Ашыгып аранны нигездең, Син үзең гаепле, Син үзең. Син үзең ясадың ялгышыны, Син үзең җимердең тормышыны, Яраттым, ялгыштым һәм түздем, Мин үзем гаепле, мин үзем. Мин үзем
diyessin. Gözlerine karıp gilesin akabı, birden birim diyesin, diyesin. Gilme gilme deyip yerme yirme deyip özünü aldama, aldama. Yüreğimde bilip hislerimden gelip kızlar salma yarağa. Gilme gilme deyip yerme yirme deyip özünü aldama, aldama. Yüreğimde bilip hislerimden gelip kızlar salma yarağa. Sen güne bir canda anla şunu anla yar adam seni şaşır şaşır. Anlatırlık tügel seni dili güngel yazmıştan bulmuy kaşıp. Gilme gilme deyip yerme yirme deyip özünü aldama, aldama. Yüreğimde bilip hislerimden gelip kızlar salma yarağa. Gilme gilme deyip yerme yirme deyip özünü aldama, aldama. Yüreğimde bilip hislerimden gelip kızlar salma yarağa. Yüreğimde bilip hislerimden gelip kızlar salma yarağa. Җилләр исә суларга кояшны аялыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Туры юллар
ақ тәңкә тажығына, жер қойса тербәліп азығына. Мин кірдім бақшаңа адашып, ғайыпле барсын аязғына. Ник сайры юлатып сандуғаш, шәшкәсін құйғанда алмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Ник сайры юлатып сандуғаш, шәшкәсін құйғанда алмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Мен рәхмәт болғаның ішінде, янымда шушымай кешімде. Туйыңа сыңлаған келештей, қалды мен шоқислер ішінде. Ник сайры юлатып сандуғаш, шәшкәсін құйғанда алмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Ник сайры юлатып сандуғаш, шәшкәсін құйғанда алмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Мұң болып сарыла жаныма, ақ тажлар бір-бірсін ұзышып. Нишеклер түзер бұл йөрәгем, алмалар пішкенде тулышып. Ник сайры юлатып сандуғаш, шәшкәсін құйғанда алмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Ник сайры юлатып сандуғаш, шәшкәсін құйғанда алмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Ник қопты мәхәббет бураны, сейірге хақларым болмағаш. Сейірге хақларым болмағаш. Асықланып әздім балам тәлгәшін, татығаш әші тәмінәрін тәгәрәді күз яшын. Әлгермәген баланарны ярамый шу зәрге, ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Әлгермәген баланарны ярамый шу зәрге, ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Баланың кызы төсләре күзнең ялын авырлык, сөю сагышка әйләнсә кирәк җанга сабырлык. Әлгермәгән баланарны ярамый шу зәргә, ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Әлгермәгән баланарны ярамый шу зәргә, ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә.
Әне балана шу баланар, баланачыларын таты ярсыз барсыз қалғаннар. Өлгірмеген баланарыны ярамый шу әзәрге, ялғыз болған тұрмышларға бигрәк ауыр түзәрге. Өлгірмеген баланарыны ярамый шу әзәрге, ялғыз болған тұрмышларға бигрәк ауыр түзәрге. Тұрмышлар ауыр. Бигерәктәген шушы авыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәфәләрне килер өчен, менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Бәхетемне килә табасың. Кыйып яңгыр яуган чакта, инеш булып килә агасың. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасың. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Бәхетемне килә табасың.
Күңел ташы жанны ашай, рәсеміңні ясый башлайын. Ара-йырақ вақыт өтмей, әрсіз ереккеніктер түзмей. Ақ сиренлеріні көрдім, сирен махаббат кәтірдім. Сирен шешкелері аша, сиңа тәқиялар үрдім. Ақ сиренлеріні көрдім, сирен махаббат кәтірдім. Сирен шешкелері аша, сиңа тәқиялар үрдім. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай. Біздің юллар өткен йыллар, естен шықмай изге ойлар. Бақшадағы ақ сиренлер біздің турында сөйлейлер. Ақ сиренлерді көрдім, сирен махаббат кәтірдім. Сирен шешкелері аша, сиңа тәқиялар үрдім. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай. Ақ сиренлер, сиренлер, ай сиренлер, сиренлер, талға қонған сандуғашлар, біздің жырларды келейлер. Ақ сиренлерді көрдім, сирен махаббат кәтірдім. Сирен шешкелері аша, сиңа тәқиялар үрдім. Ақ сиренлерді көрдім, сирен махаббат кәтірдім. Сирен шешкелері аша, сиңа тәқиялар үрдім. Сирен шешкелері аша, сиңа тәқиялар үрдім. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай. Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаево, Ленина 24, телефон 8 917 261 00 58. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаево, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор.
Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.